Әссәләмә галәйкүм, хөрмәтле дуслар. Бүген 4 январь. Мин менә духовкага куйган идем тыква, кабак. Хәзер каб менә вакыт буенча алырга мөмкин. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хәзер алабыз. Менә нинди матур булып түшәтсә иткән. Аның хәзер эчен карыйбыз. Менә эче нинди. Монда нәрсә генә юк. Ит, кишер, рис, суган, йөзем, Сыер мае, сливочный масло. Менә барысы, барысы да монда салынган. Тәмле күренә. Менә хәзер тормыш иптәшем магазиннан кайтса, бергә утырып ашыйбыз. Менә бүген иртән генә ул үзенең ике туган апасы белән барып Без аларның ниеннән базынан алмалар китерделәр күп итеп. Ул алмалар да бик яхшы сакланганнар. Хәзер бу бәлеш дисәң дә була инде, кабак бәлеше белән, алмалар белән, Алла бирса, бергә утырышып чәйләр эчәбез. Менә шулай. Бу алманың перво, первоуральский сорт дип атала. Әгәр дә теләгегез булса, питомниктан шундый сортны алыгыз, бик яхшы саклана. Менә февраль аенда шундый яхшы, шундый матур булып сакланган. Хөрмәтле дуслар, ярар, исән сау булыгыз, хушыгыз. Киләчәккә хәзәрем. Әлегә, әлегә.